Хаттарыңда күз яшьтәрең эзе калган. Әллә миңа рәхәт дигәнмәһин, әллә оныткандыр дигәнме? Юк кәрәкмәй барда үткән тиен, алдап кына яшәем үземдә. Сәйергенә өлгермәнек яратам дип әйтергәлә. Аерылдык кабуллашып яла итеп, сабыр була алдык икән шулай нисек. Әллә миңа рәхәт дигәнмәһин, әллә оныткандыр дигәнме? Юк кәрәкмәй барда үткән тиен, алдап кына яшәем үземдә. Без ашыгып аерылдык, яңлаш тимә. Мөхәббәтте аңламаган икән йөрәк, тик яңлышты төзәтергә калдык һуңга. Гафу Ходаем, гаептәрем булмаһа, әллә миңа рәхәт дигәнмәһин, әллә оныткандыр дигәнме? Юк кәрәкмәй барда үткән